Суд отырышында бирде шушы безнең Татарстан законының, Татарстан конституциясына каршы килә дигән сүз белән ителгән иде. Чөнки менә безнең шушы 36 мөрәҗәгатьнең бөтенесенә дә безнең кире кагылды. Бу закон буенча безнең рөхсәт алып эшләнергә түгел, белдерү генә бирергә тиешбез. Ләкин аны хәзер инде шушы рөхсәт алу формасына әйләндереп калдырдылар. Инде рөхсәт алып түгел, белдерү генә бирергә тиешбез. Инде администрация ризамы, риза түгелме дигән генә җавап бирергә тиешле. Безнең менә шушы соңгы вакытта гына мөрәҗәгать ителгән 36 мөрәҗәгатьнең аның 32се митинг үткәрү турында, калган 4се пикет үткәрү турында, алар турында инде барына да кире кагылды bütün мөрәҗәгатләр. Татарстан канунында, законында бәлки шушындый башбаштаклыкка юл куелыр өчен дигән өстәмә үзгәртү кертүне таләп иткән генә идем. Инде аны минемчә аны үзгәртү кертү турында сүз булуына шикләнәм, чөнки ничегендә башбаштаклыга юл кую турында законның үзендә әйтелгән, Россиядә андый була торган хәл түгел.